Кашману инде ул керәшеннәрдә айрыша бер үзенә күрә бер матур бер бәйрәм. Бу Ходаебызның Иордан суында шумылдырылган вакыт көне. Шуңа күрә бездә керәшеннәрдә бу кашмануга бик ничек дип әйттем, җитди киләләр бу нигә? Бу бәкегә шуmu гына түгел. Бу үзенә күрә күңелне чистарту, авырулардан арыну. Менә әйтик, шушы бит инде Раштодан соң, менә шушы кашмануга хәтле иске ниндидер иске авырулар, иске тегениләр, шүәткеләр биткәннән соң бәкегә шумып, күңелеңне, уйларыңны чистартуны аңлата торган көн бу. Менә мин үзем традиция буенча һәр елны кашману бәйрәмендә катнашам. Мин генә дә түгел, минем гаиләм дә, менә минем тормыш иптәшем дә минем белән бергә. Без инде менә шушылай итеп кумнарым белән, кумаларым белән шушылай итеп бергә җыелышабыз традиция буенча. Өйдә тәмле итеп шәйләр эчәбез. Аннан соң инде шушы самаварда кайнап чыккан кайнар шәйләрне термосларга тутырып, бәкегә барабыз. Инде минем шәйләрем, инде минем тормыш иптәшем шәйләремне ясый. Ине ярткан шәй ясый торган вакыты минем бүген буладыр. Бәйрәм вакытында, чөнки мин анда бирелеп шәйләр ясыйм. Баштан заварка салам. Шуңа кушабыз 1-2 җимеш. Кыш көне хәзер җимешләр ашарга кирәк. Лимон обязательно салабыз. Авыртмаска булыр. Һәм җәйдән җыябыз, бу бәйрәмгә әзерләнәбез. Мәтрүшкә салабыз, чәгә бик файдалы. Сире бу чәйнең 1-2 кисәк мәхәббәт салам мин анда. Бәкегә шумганчы да һәм шумганнан соң да теләкләр әйтергә кирәк. Әлбәттә, ул теләкне син кышкырып әйтмисең, ул бит инде иштән укыла торган, ул дуга түгел ул. Бездә керәшеннәрдә дуга дигән әйбер юк. Ул үзенә күрә Ходаебыздан сорау, Ходаебызга эндәшү һәм аңардан ничек дип әйтим, теләкләр теләү. Суга карап әйтелгән теләкләр кабул була диләр. Шуңа күрә бу 3 көн эчендә әйтелгән сүзләр күп очракта алар кабул кыла. Традицияне бозмыйбыз. Керәшеннәр алар эшләпәсез керәшен булмый. Шуңа күрә менә шушылай итеп, үзебезчә матур итеп чистарнырга дип килдек бүген. Бүтән авыруларны, бүтән начарлыкларны барысын да менә шушында бәкедә калдырырга дип килдек без бүген. С праздником всех! Женька, раскрой его! Прямо широко! Папа! Не по-своему! Молодец! Чей тапок? Спасибо! Ах, менә хәзер чистардым. Менә хәзер әйбәтләп барлык ширләрне барысын да төшереп калдырдым шушында бәкедә. Ой, рәхәт! Менә шушылай итеп барлык тәнемдә шымыр-шымыр килеп тора малай. Ой, рәхәт! Ой, рәхәт! Бәйрәм белән барыгызында. Кичерешләрем менә яңадан туган бала шикелле үземне хис итәм. Шундый әйбәт, рәхәт, җиңеллек ниндидер менә яңадан яңа эшләр, яңа дәртләр уянды үземдә. Алла бирсә, менә ел буена ширләмәскә дигән өмет белән яңа елга керәбез, Алла бирсә.